Бүгін біздің спикерлар Туфан Имамеддинов, спектакльдің режиссері, Нурбек Батулла, биючі, спектакльде роль ойнауші актер, Илмир Низамов, спектакльге музыка yazған композитор, һәм Вильнур Әскәров, ижади мұхит мәдәни инициативалар фонды жетекшісі. Хөрмәтле қонақлар, исәнмесез? Біздің шулай ук спектакльнең хореографы Марсель Нуриев та килеп җитәргә тиеш, бераз соңга кала. Демәк, бу спектакль Әлиф спектакль хәзер журналистларга пресс-релиз таратылды. Әлиф спектакльнең бераз үзенчәлекләре кыскача анда язылган. Шуңа да без сораулардан башлык. Туфан, сезгә беренче сорау булыр. Бу спектакльнең идеясы турында ишетәсе килә сездән. Чөнки бу үзенчәлекле һәм эксперименталь. Мөмкин булса кнопкага басып сөйләргез, ярыймы? Басып куйгыз да. Булды. Мин татар телендә инде мәктәпне битергәч 15 ел үтте инде. Шуңа күрә әдәби телне бик сөйләшә дә алмыйм. Профессионал яктан сөйләшкәндә рус теленә күчкәч ярыймы? Ярый, мөмкин. Мөмкин, рәхмәт. Просто если разговаривать на профессиональном каком-то языке, очень сложно вот мне перейти на родной язык. Идея возникла из изучения творчества Габдуллы Тукая. То есть, когда я начал брать его стихи и читать, я как-то даже удивился, потому что я их совсем не понимаю. То есть, был некий определенный период, когда он писал на том литературном татарском языке, который сейчас совершенно не употребляется. И я решил взглянуть в первоисточник, обратился в библиотеку, национальную библиотеку, и мне дали ксерокопии этих изданий, которые выходили после смерти и при жизни Габдуллы Тукая. Конечно же, они были на арабской графике, и я мало что там понял. И это мне стало как-то даже неловко, и хотелось изучить эту тему более глубже, и я обратился к алфавиту, тому алфавиту, который существовал до 27 года. Оказывается, после всех этих изменений в 1937 году на латиницу, в 1939 году на кириллицу мы потеряли 7 букв. То есть от этого, мне кажется, глубина и тот исконный язык потерял одну из своих частей. То есть оно потеряло нюансы, какая-то другая, наверное, мелодика существовала. И возникла идея поработать над этим алфавитом, над этими стихами. Я встретился с Нурбеком, рассказал свою идею, что вот такая тема меня взволновала, и Нурбек откликнулся, но сказал, что хореографом он быть не может, потому что не может себя видеть со стороны. Потом мы, посоветовавшись, решили пригласить другого хореографа, и в игру вступил Марсель Нуриев, которого сейчас нет пока. Вот так у нас началась работа над данным спектаклем. Спектакльне эшләүдә тагын кемнәр катнашты һәм спектакльдә рольләрне кемнәр башкара? Бу башлангыч безнең этап. Аннары без Илмир Низамовны чакырдык. Мин аның белән инде күптән эшлим. Шуңа күрә мин аңа бу материалны сөйләп, без бергәләп уйлый башладык. Нәрсә куярга, нинди музыка уйнатырга спектакльдә, вокалистлармы, инструменталь музыкмы. Ну, Илмир үзе шул бу проблемаларны үзе сөйләрдер. Аннары, у нас не было поддержки некой, через которую могли бы мы этот спектакль осуществить. Открылся фонд культурных инициатив «Творческая среда». И вот
Вильнур Аскаров любезно согласился нам помочь. И в этот фонд, так как он очень новый, только зародился, это их вот первый проект. Ну, Вильнур, мне кажется, тоже может рассказать как бы отдельно, более подробно про этот фонд. Әлбәттә, бу татар журналистикасы өчен, татар журналистлар өчен, татар дөньясында гомумән яңалык. Шушындый фондның ачылуы турында Вильнур әфәнде, рәхим итегез, бу фондның эшчәнлеге нидән гыйбарәт булачак? Аның идеясы нәрсәдә, максатлары нәрсәдә? Рәхим итегез. Сәмсез. Это действительно первый проект этого фонда. Фонд культурных инициатив «Творческая среда» был создан для того, чтобы продвигать проекты, связанные с культурной инициативой. У нас есть направление, это театральный проект «Камень, облако, птица». Есть проект у нас поэтический проект. Есть также у нас направление поэтический проект «Болар» и кинопроект «Хвама». Также мы позиционируем себя еще заниматься благотворительностью. Это первый проект, который мы совместно с Туфаном, совместно с Эльмиром, Нурбеком запустили. Это является некой отправной точкой. Я думаю, достаточно должно быть успешной. И я думаю, мы регулярно будем с такими культурными инициативами выступать и продвигать, скажем так, массы. Менә бу проект сезне, Вильнур әфәнде, нәрсәсе белән кызыксындырды? Ни өчен нәкъ шушы проектны сайладыгыз? Әлиф турында. Әлиф спектакле. Действительно затрагивается такая большая проблема в татарском языке. Мне тоже было, когда Туфан мне рассказал, что действительно сначала мы писали на арабском языке, потом, когда переходили на латиницу, на кириллицу, пропало 7 букв. Это действительно это какой-то другой язык становится. И вот эта проблема, которая существует, нужно действительно поднимать и как-то показывать. Вот, это меня как-то зацепил этот проект именно глубиной проблемы. Рәхмәт. Сорау Илмир Низамовка. Илмир әфәнде, бу идеяны сезгә, Туфан Мамединов сезгә шушы идеяны әйткәч, сез аны күз алдына кайчан китерә башладыгыз? Һәм ул музыка ничек туды? Һәм ул ниндирәк музыка, нинди характерда? Хәйлекен барчагызга да. Әлбәттә, без Туфан белән бик күп эшлибез бергә инде менә бу соңгы елларда. Һәм мин Туфанның бөтен идеяларын якын итәм, кабул итәм. Чөнки ул минем өчен дә ниндидер зур үсеш, һәрбер спектакль, һәрбер эксперимент. Һәм шул идеяны сөйләгәч, әлбәттә мин уйландым, монда шундый просто гына музыка язарга кирәкми дип мин аны аңлый башладым. Чөнки Туфанның ул спектакль аның башында әзер иде инде, аның идеясы бар иде, һәм менә шул идеяны миңа музыка белән тутырга кирәк иде. Һәм тип әйбер бу спектакльдә минем өчен. Менә бу спектакльнең ноталарын, мәсәлән, миннән сорасалар, мин ул ноталарны беркемгә дә бирә алмыйм, чөнки ул спектакльнең ноталары, почти юк дип әйтә алам мин, чөнки бу спектакльдә бик күп нәрсә импровизациядә бара. Мин чакырдым берничә музыкант, ул эш җырчы безнең консерваториядан, һәм бүгенге көндә 2 инструменталь музыкантлар. Һәм мин аларга менә музыкада шундый әйбер бар, то есть ниндидер әзер модель гына бирәм. Шул модель эчендә алар үзләре импровизация ясыйлар. Шул модель, әлбәттә, ул и туган тел, и матур тел дигән шигыренә нигезләнә. Шуңа күрә бу минем өчен шулай эксперимент. Ул минем өчен әле булмаган хәл. Һәм шуның өчен мин бу эшкә бик кызыксынып алындым. Һәм нәрсә килеп чыгыр, алла берсә барыбыз да күрәбез 20 сентябрь көнне кичек сәхнәдә Камал театрында. Марсель әфәнде, менә бу Илмир язган музыкага бию ничек туды?
Аны ничек менә бу идеяны, шушы музыканы бергә үреп бию ничек килеп чыкты? Ул шулай импровизация. Сәміз хәерле көн, рәхмәт сорау өчен. Миңа җиңелрәк русча сөйләшергә мөмкин булса. Ну, так скажем, это общий был поиск, и на самом деле не так просто было. Много чего найденного мы... то есть мы не знали, как это должно быть, как это выглядеть должно было. И с помощью импровизации, с помощью каких-то инструментов, задач, даваемых исполнителю, мы находили соответственное движение. Но, конечно, отталкиваясь от арабской вязи. То есть арабские буквы как раз-таки служили основной задачей для поиска и проецирования на тело танцовщика этих букв. Вот. Мин монда бер генә кушып китәм. Монда музыкага бию, кую әйтеп булмый, бу дөрес булмас. Монда башкача музыка биюгә ярдәм итә. Безнең җырчылар, алар менә шул биюгә карап, Нурбәккә карап, алар музыка тудыралар, башкаралар. Монда обратная связь. Я думаю, что все равно основная задача, наверное, стихотворения именно, и как для музыки, и как для нас, как хореографы, и как, ну не знаю, прав и нет. Одна из идей. Нурбек, сезгә сорау, бу спектакльнең аудиториясе дип сез кемнәрне күзаллыйсыз? Кем һичшиксез килеп бу спектакльне карарга тиеш дип уйлыйсыз? Беләсезме, исәмсез беренчедән. Шәхсән мин үзем андый сорау куймыйм үземә. Кем килер икән, кемгә кызык булыр икән, кемгә кызык булмас икән. Чөнки 500 кешегә ул кызык булыр, 500 кешегә кызык булмас. Кемдер бу спектакльне бик яхшы дип әйтер, кемдер бу спектакльне котышкыч начар дип әйтер, милләтне бетерә торган спектакль дип әйтүчеләр дә булыр. Шуңа күрә мин соңгы вакытта үземә ниндидер шундый маяк итеп тамашачы фикерен куймыйм. Мин башка әйбер куям. Шәхсән менә бу проект нәрсә белән кызыксындырды мине, Туфан сөйләгәч идеясын. Ни хикмәттер, мин беренче сыйныфны рус мәктәбендә укыдым, 3нче мәктәп, ул элек лицей дип атала иде. Ни хикмәттер, анда инглиз теле юк иде, рус теле, татар теле бар иде һәм гарәп теле керәләр беренче сыйныфта. Мин анда беренче сыйныфны гына укыдым, аннан соң мин татар мәктәбенә күчтем. Татар мәктәбендә гарәп теле юк иде. Ләкин менә шул беренче сыйныфта укыган гарәп хәрефләренә ниндидер мәхәббәт уятты минем күңелемдә. Һәм шул мәхәббәт бүгенге көндә яшәп килде миндә. Мин теге үземнең исемне генә яза беләдер инде, анда бисмилла, Алла сүзләрен кай вакыт теге кеше эш булмаганда рәсем ясап утырса, мин шул гарәп хәрефләрен ясарга яратадыр. Алар ниндидер күңел тынычлыгы китерәдер, шундый ниндидер медитатив халәт китерәдер миңа. Шуңа күрә бу спектакль миңа сылтау булды. Яңадан гарәп хәрефләрен өйрәнеп, Тукайның шигырен оригиналда гарәп хәрефләре белән, иске имлә белән укырга ниндидер бер сылтау булды. Шуңа күрә мин бу спектакльгә шулай карыйм. Теге әз генә булса да ниндидер яңа белем табу, шундый форсат тудыра менә Туфан. Бу инде каллиграфияга, гарәп хәрефләренә килсәк. Инде тагы бик зур форсат тудырды Туфан, ул безнең әлбәттә менә Марсель белән безнең бергә иҗат итүебез. Марсель бик тыйнак кеше, ул үзен мактамас, мин аны әз генә мактыйм әле. Мөмкин булса, ул бик заманча карашлы хореограф. Минемчә, менә бу аудитория турында сорауга да туры килә. Менә Марсель бик заманча карашлы хореограф. Хореография дөньясында да ниндидер үзгәрешләр, ниндидер прогресслар, ниндидер яшәеш бара. Без аны белмибез генә икән. Ул менә һаман каядыр алга таба бара. Шуңа күрә инде мәсәлән чит илдә
инде нинди генә экспериментлар булмады. Шуңа күрә без күңелебездә менә Туфан да, Марсель да, мин дә, Илмир да, гомумән бөтенебез без омтылабыз ниндидер дөнья күләм дәрәҗәгә чыгарга. Шуңа күрә без әзер мондагы тамашачының күбесе бәлки бу спектакльне кабул итмәвенә дә, аңламавына да без әзер. Чөнки без ниндидер үзебез аңлап, бәлки махсус шундый яңалык эзлибез. Безнең менә максатлар шундый минемчә, әгәр дә мин ялгышмасам, менә без Марсель белән үзебезгә шундый максатлар куябыз. Европада булган бөтен заман тенденцияларын үзебезгә сеңдереп, шуңа иске имләне тамызып, шуңа ниндидер үзебезнең хиссиятләрне тамызып, Тукайга карата безнең менә бу югалып бара торган аһәнгә карата үзебезнең хиссиятләрне тамызып, шуларны ничектер эшкәртеп, ниндидер яңа бер пластика тудырырга хыялланабыз без. Хәзер инде премьерның кайчан һәм кайда буласына кагылышлы сорау булыр. Мин журналистларга әйтеп куям, сорауларыгызны әзерли башлагыз. Һәм инде безне онлайнда караучы журналистлар шулай ук сорауларыгызны YouTube'дагы трансляция астына шәрх рәвешендә калдырып була. Димәк, Туфан премьера кайчан, кайда? Премьера безнең Камал театрының кече залында була, 20 сентябрьдә сәгать 7-дә. Рәхмәт. Журналистлар, рәхим итегез сорауларыгызны. Татар-информ. Татар-информ, минем режиссерга соравым бар иде. Менә бу бит инде галәмәттә бу бик кызыклы тема һәм бик четерекле. Бу әсәрне сәхнәләштергәндә сез консультантлар белән киңәшләшәсезме? Бу әсәрнең консультанты бармы? Музыка яктан да, әдәби яктан да консультантлар бар иде безнең. Геннадий Макаров музыка буенча без очрашкан идек берничә тапкыр. Нурбек белән дә, Илмир белән дә бергәләп һәм язулары турында Эльзаның Набиуллина белән дә киңәшләшкән идек. Шуңа күрә без бу яктан безнең коралыбыз бар. Рәхмәт, талын сораулар бармы? Мөмкин. Минем хореографка соравым бар. Без беләбез бит инде Марсельне ул Дорога из городының бик оста солисты иде. Ул хәзер анда эшлиме икән? Әйе, бейгән идем, хәзер юк. Хәзер үзе безнең ничек дип әйтергә, бию төркеме. Каида авиацион институтта. И без студентлар белән шөгыльләнәбез, профессионал түгел алар. И менә төрле проектлар белән буенча, менә бу проект белән, Туфан белән, Нурбек белән. Ну, төрле проектлар була. Но тем не менее, мөмкин булса, минем режиссерга иде соравым. Бүлдермәдемме мин? Юк, рәхим итегез. Менә монда пресс-релизда язылган 1000 еллар дәвамында татар халкы барлыкка китергән мәдәниятнең тәмамлануы күзәтелә дигән. Бу антиутопия дип аңларгамы моны? Юктор, ну, в самом начале я задался вот такой вопрос. Знаю ли я поэтов, писателей до Тукая? И пришел к выводу, что я никого там и не знаю, честно говоря. И задавая другим вопрос такой же, они то же самое отвечали. То есть та культура, тот культурный слой, который формировался 1000 лет с принятия ислама, он просто у нас отсутствует. То есть эти корни, они как оборвались, так их и нет. Ну вот для меня было очень странно. Вот моя мама, она руководительница фольклорного ансамбля, всю жизнь работала по школам с детьми, и я, конечно же, участвовал во всех этих праздниках и играл на национальных инструментах, но меня с возрастом начало немного смущать то, что
как будто бы татарская культура, которая существует уже много тысячелетий, она как сводится к тибетической шпачмаковской культуре, то есть как будто у нас ничего больше кроме этого нету. Но мне кажется, если народ имеет такую огромную историю, значит, она должна иметь огромную культуру. То есть и пообщавшись с Геннадием Макаровым тоже, он, ну, конечно же, он такой очень глубокий специалист, который вот про эту культуру очень много знает. И вот я общаюсь с ним, как будто мы ну, ныряем в такую какую-то темную бездну. Там совсем ничего и никого. Вот надо, мне кажется, вот эту культуру тоже как-то приоткрывать, что ли, чтобы люди гордились тем литературным наследием, которые у нас есть. Мы, может быть, кысаисов только знаем, там саксак из детской, может быть, литературы, вот с детства, что и все. А были же очень много поэтов, писателей, которые писали, правда, на другом языке, на кыпчакском или там на полуиранском и арабском, но все равно это надо, мне кажется, переводить. Это удивительная поэзия существует. Поэтому вот такая проблема. Тагын бер сорау бар. Спектакльнең матди чыгымнарын нинди оешма күтәрә, кем күтәрә? Ну, безнең вот фонд культурный инициатив творческая среда, алар булышалар безгә. Һәм вот калып та безгә ярдәм итә, сезнең белән очрашырга, залда безгә, ну, бу спектакльдә Камал театры шулай безгә ярдәм итә, әлбәттә, кеше сәхнәсен биреп. Әйе. Барсына рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Аларсыз безнең спектакль булмас иде. Һәм онлайнда бер сорау килеп иреште. Бу спектакль татар яшьләрен татар телен өйрәнүгә этәргеч була аламы? Бик актуаль сорау бүгенге көндә. Әйтәсезме, аннары мин Минемчә, әлбәттә була ала, чөнки ул татар телен ниндидер башка яктан да күрсәтә минемчә. Ул тарихи яктан да ничектер шундый юл күрсәтә. Һәм әлбәттә минемчә бөтен эш татар телендә эшләнгән әйбер, ул беренчедән татар телегә ниндидер кызыксыну, мәхәббәт тудыру, ихтирам тудыру өчен эшләргә тиеш дип уйлыйм мин. Һәм безнең спектакль шулай ук. Туфан, сез нәрсә әйтер идегез? Ну, я могу так сказать. Мне кажется, по изучению языку, конечно же, человек должен гордиться своей культурой. Вот, ну, допустим, те же тенденции, которые я сейчас вижу. Вот кто мне ответит, кто был в 1976 году чемпион мира по бегу на Олимпийских играх? Никто, наверное, не ответит, да? То есть, а кто ответит, кто был великим русским поэтом или писателем, романистом? Все скажут в мире, что это Достоевский, Толстой, да? То есть, вот поэтому люди гордятся своей культурой, и поэтому они свой язык знают. И нам нужно гордиться своей культурой и изучать ее, и обогащать. И если мы будем акцент делать на культуре, тогда, если у нас будут, вот как Эльмир тоже, да, вот писал, что если будут у нас хорошие великие романы, если будет великая музыка, та музыка, которая бы и оценивалась бы не только у нас, но и выходила бы в мир, если бы могли бы это все продвигать, и тогда бы мы могли бы говорить, что да, я принадлежу к этой культуре. Мы очень уже гордимся вот композитором София Губайдуллина, да, и их можно просто на пальцах перечислить. И всем, кем мы гордимся, они были за рубежом, да, но не здесь.
тоже какая-то странная тенденция. Мне кажется, и здесь надо взращивать этих людей и гордиться этими людьми. Допустим, я очень горжусь, что Ильмир Низамов здесь в Казани, в Татарстане живет, работает. И вот Нурбек приехал с Питера. Я тоже очень горжусь, что такие люди вот не остаются там, где бы, может быть, они могли бы добиться больших результатов, а приезжают сюда и пытаются вот тоже продвигать, вот как Нурбек говорил, в мировую такую культурную среду, ну, влиться вот в это, попытаться влиться. Вот. Поэтому создать здесь вот творческую среду, вот Вильнур, который вот руководит, и с этой средой творческой попытаться, то есть войти в среду мировую, и продвигая вот именно татарскую культуру таким образом. Рахмат, бу сұрауға һәрбіріңіздің жауабын ишетәсе килә иде. Шулай да бу спектакль татар телен өйрәнүгә этәргеч була аламы? Вильнур, сезнең фикер? Не совсем понял. Нәрсә була? Этәргеч. Помогает изучению. Может ли служить стимулом к изучению татарского языка? Конечно, это является стимулом для изучения языка, потому что показывает татарский язык с какой-то другой грани, которую многие татары не знают. Не знают об такой вот трагедии, наверное. И это даст некий толчок к изучению языка и проявлению интереса к нему. Рахмат, Нурбек, сезгә дә шул ук сорау. Беләсезме, бу бик авыр сорау. Чөнки тагы бая әйткәнемчә, монда бик авыр. Кемнеңдер өчен бу спектакль татар телен өйрәнергә этәргеч булыр. Кемдер өчен ул киресенчә мин бу телне өйрәнәсем килми дип әйтер. Шуңа күрә мин монда шәхсән үземнән чыгып кына фикер йөртә алам. Шәхсән минем өчен әлбәттә, менә мин гарәп хәрефләрен яңадан искә төшереп, белмәгәннәрен өйрәнеп, Тукайны оригиналда укырга теләгем булу, ул минем өчен менә ниндидер кичкенә генә, бәләкәй генә бер тамчы булса да этәргеч булды әлбәттә. Һәм шуңа күрә инде безнең максатларыбыз да шундый, без белмибез, тамашачы бик төрле. Бар мондый, бар тегендәй. Шуңа күрә безнең менә шушы кичкенә генә төркемебез эчендә дә ниндидер безнең мәдәниятебезгә кызыксыну арта икән, димәк инде ниндидер файдасы бар моның. Гомумән менә ихлас әйткәндә, гел андый файда гына эзләргә дә ярамый. Чөнки беләсезме, хәзер аңлатырга тырышам үземнең фикерне. Миңа калса, мин әз генә сизәм аны, менә олы буында да, хәтта үземнең буын арасында да, кичке яшьрәк буында да, без әзрәк бу мәсьәләдә зацикленны кебек. Әлбәттә, моңа проблемалар бик хәзер бөтенегез миңа шулай усал итеп карый, сизәм аны, кемдер елмая, махсус шуның өчен әйтәм, бик күптән бу турда уйлап йөрим, көн сайын уйлыйм, көне буе уйлыйм. Бу проблеманы шишәр өчен киресенчә безгә әзрәк иркенәергә кирәк. Менә карагыз башка милләтләргә, алар бит һаман утырмыйлар уйлап, ничек рус телен саклап калырга, ничек яһүд телен саклап калырга, ничек. Алар иркен иҗат итәләр. Дөнья күләм ниндидер эзләнешләр алып баралар. Эзлиләр, ялгышалар, монда аларны сүгәләр, тагы алга таба эзлиләр, ниндидер тупикка килеп керәләр. Тупикка килеп кергән кешенең дә кешелек өчен бик зур файдасы була, чөнки арттан килгәннәргә ул кышкыра, монда бармагыз, гарәп хәрефләрен биемәгез, монда бернинди кызык әйбер дә юк, башка юл белән китегез. Бу да бик зур файда. Без утырабыз менә кичерегез мине, шушы түбәтәй кигән 4 хәрәкәттән торган биюгә тотынганбыз да без. Анда берничә җырга тотынганбыз да без, берничә гармонга нигә тотынганбыз да, шуны җибәргә куркабыз. Һәм без бик киеренке. Сизәсезме вазгыятны? Киеренкелек, Facebookка кирсәң киеренкелек, бөтен кешенең кашы җыерылган, бөтен кеше җылмаек. Иркенәйик, тирән бер сулыш алыйк. Бийик,
izlenik, yolgışık. Bilesizmi, bu erkinlik ninedir kurban talep edi. Belki biz yolgışabızdır. Lakin bu da big zor fayda. Biz sizge kışkıracakmız. Biz yolgıştık, mında barmağız. Lakin biz ninedir iş işleybiz. Biz korkmayız. Ol 5 hareketini taşlarga, ol 5 jirni unuturga, yangaşa ninedir yol izlerge. Elbette belki biz yolgışırız. Lakin biz koyadır, barib шығырға тырышабыз. Міне шул. Рәхмәт. Марсель, сезнең дә фикерегез кызык. Бу спектакль татар яшьләрен тартып, аларны ничек тә булса татар телен өйрәнүгә этәрә аламы? Ну, правда, сложный вопрос. Я тоже, наверное, так однозначно не смогу на него ответить. Это каждому по-разному. И, соответственно, опыт и взгляд у зрителя может быть, соответственно, разным. Но на маленьком примере, когда мы репетировали, например, вахта у нас русская, они проявили интерес, тем не менее спрашивали, что это такое, происходит у вас волшебное. То есть вот этот маленький пример, это, наверное, показатель, что что-то происходит другое. И, наверное, вот это другое должно произойти. Вот, собственно, так как-то. Азгина, да, вот тоже уточнение. Эльмир Фейсбукка афишаны жиберген иде, и анда безнең афиша татарча. Анда язылган биючи дип, и ана бер кеше, бер рус кешесе сорау бирә. Биючи, что это такое? Он говорит, танцор. Вот так можно научить татарскому языку, как бы любого человека. Мне кажется, не надо ограничиваться национальностью, то есть говорить, что татар яшьләренә, рус яшьләре дә шулай итеп могут вполне выучить. То есть язык, если им будет нравиться то искусство, которое мы делаем. То есть, ну, не мы, я не имею в виду, что здесь ныне сидящие, а и те молодые ребята, которые хотят двигаться в этом направлении. Рәхмәт. Татар информның тагын бер сорау бар. Мөршидә. Вилнурга соравым бар иде. Менә сез сөйләгәндә әйтеп киттегез, хәйриячелек белән дә шөгыльләнәбез дип. Бу ничек буланды? Сезнең кырышыгыз шундый көчлеме? Ничек каян акча? Ну, вообще, как бы, не с творческой там стороны жизни, я больше с бизнеса, с коммерции пришел и чувствую потребность у предпринимателей, помимо накопления денег, делать еще какую-то благотворительность. Действительно, мы запускаем какие-то проекты, которые предприниматели вкладывают и не жалеют, там, помогают и детям, и вот этому по проекту. Поэтому мы чувствуем, что есть в этом потребность не только у людей, кто в этом нуждается, а у людей, у которых есть возможность это дать. И поэтому я думаю, это очень перспективное направление в плане того, что помогать людям там, в разных, и в творчестве, и в культуре, и просто какую-то жизненную поддержку оказывать. Как-то вот так. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Сораулар булмаса. Гарип журналынан Медхат Садыков. Мен бу сезнең җегетләр белән шурашуыма бик шат инде. Беренчедән Косканат ансамбле бар иде университетта. Мен анда бергә миңа туры килде 2 ел. Без инде опера балет театрында да, Галескар Камалда да бейдек. Шуңа күрә тагын гарәп графикасында гарәп телен без укыдык 4 ел. Шуңа күрә мин шаккатып казагап таңдым сезне исем китеп. Һәм сорау шундыйрак иде. Монда мин Нурбәкне генә күрәм. Калганнары барсы да җегетләр сәхнә арты кешеләре. Күбрәк бит гадәттә артистларны гына күрәбез. Сәхнәдә күп кеше катнашамы менә. Ничек аны күз алдына китерә кирәк. Мин вообще менә әзрәк кенә элегрәк шундый эзекләр күрсәтәләр иде. Хәзер мин бүген гомумән мин менә күз алдына китерә алмыйм сезне. Ничек итеп биеп кенәме? Менә бу гарәп графикасы. Үзем биегән кеше буларак та күз алдына китереп барыйм. Менә ничек итеп мин анда барырга тиеш. Мен, конечно, серле инде. Менә тарта инде, ничек тә бар күрергә тырышырмын. Әлегә күз алдына китерә алмыйм берничек тә менә. Ничек кеше катнашам, монда укыйм, җырчылар да бар икән. Сәхнә тулымы, опера балет театрында барамы, или Галескар Камал артистлары шикелле уйныйсызмы, или Нурбәк биеп кенә җырыйм анда, менә күз алдына әлиф каянда ничек би, ти, си, җим, менә ул хәрефләр ничек анда күз алдына килә, мин менә күз алдына китерәм, берничә сүз белән генә, пожалуйста. Рәхмәт итәм.
Ну, безнең анда биюче, ну, Нурбек безнең артист, ул яхшы сөйли, ул сөйләсә әйбәт булыр. Рәхмәт, Туфан. Нурбек. Безнең анда принцип шундый, башта без әлифбаны биеп чыгабыз инде. Әлиф, би һәм башка хәрефләрне. Бер вокалист кыз ул хәрефләрне атап бара инде. Беренче өлеше шундый бик гади, тамашачы башта һәрбер хәрефнең ничек тән аша чагылганын күрә. Икенче өлештә инде шул тамашачы күргән хәрефләрдән без и туган тел шигырен язабыз Габдулла Тукайның. Һәм бер вокалистка һәрбер язылган хәрефне әйтә бара, икенче хәрефне, өченче хәрефне һәм сүз барлыкка килгән саен икенче вокалистка ул сүзне җырлый. Менә Илмир алар белән ничек репетировать иткән, алар белән ничек килешкән шулай. Өченче вокалистка инде бер юл тулу белән ул юлны җырлый башлый. Һәм шуннан инде уен кораллары да кушылып китә. Шулай торып бара-бара шигырь язылган саен музыка тула бара, җыр да, уен кораллары да тула бара. Шундый графикадан барлыкка килә бию, биюдән барлыкка килә музыка дип әйтсәк тә була. Инде шундый принцип. Бу икенче өлеш. Өченче өлешен без әле сер астында калдырабыз. Өченче өлешен килгәч күрәсез, ансын сөйләп бетергәч. Һәм тагы бер кызыклы бер, минемчә безнең өчен һәрхәлдә идәнгә җәелгән булачак ком. Бу барлык бу хәрәкәтләр ком өстендә булачак, шуңа күрә комда да ниндидер гарип хәрефләрен хәтерләткән эзләр калачак. Һәм ничектер комда ниндидер үз энергиясын, үз уенын бирер дип өметләнәбез. Һичшиксез бу спектакльне күрәсе килә. Барыбызның да премьера качакрам, безне онлайнда караучыларны һәм тамашачыларны да, әлбәттә инде журналистлар да премьерага кеше китертүгә ниндидер өлеш кертерләр дигән өметтә калам. Матбугат конференциясын төгәллибез. Бик зур рәхмәт килүегез өчен, аңлатуыгыз өчен бу спектакльнең җисемен һәм шушы инициативагыз өчен дә бик зур рәхмәт. Барыгызга да уңышлы эш көннәре телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай. Бик зур рәхмәт.